исәнмесез. Казанга килүегез белән сезне барыгызны да бу залда сәламлыйм. Залның кешен куәтен гайрәтен күреп торасыз. Бу юкка гына түгел, чөнки бу залга җыелган халыкның безнең милләтебезнең соңгы еллардагы, соңгы чирек гасырдагы тарихында тоткан урыны искиткеч югары. Без менә шулай икәнен сезгә без генә түгел, сез дә беләсез, чөнки халкыбызның 90-нчы еллардан соң башланган яңа тарихында безнең бик күп эшләребез барлыкка килде. Милләтебезнең көче, куәте артты. Әлбәттә, бик күп югалган әйберләр яңадан торгызылды. Булары инде аның көнге булачак. Шулар белән бергә менә без куанып бетәрбез әнә залның теге башында әйтмим бөтен китапларда куелган дип без җыя алганы 1000-гә якын китап менә бүген бирдә сезнең алдыгызда. Бу китапларны язучылар сез, безнең бөтен илгә, бөтен дөньяга таралып сибелеп яшәүче милләттәшләребез, милләтебезнең бик саллы өлеше ул халкыбызның тарихын, халкыбызның бүгенге яшәешен туплап, шушы булган байлыгыбызны халыкка кире кайтару өчен армияда эшли торган кешеләр. Әлбәттә, без моңа бу сезнең белән очрашуларга озак еллар аркылы килдек, чөнки беренче көннән бeri без шулай әйберләр булса бу бәлки оешып та китә алмас иде. Менә инде шактый түр җыйганнан соң шактый тарихыбызны саллы гына иттереп, төрле төбәкләрдәге, төрле җирләрдәге, төрле авыллардагы ерак илләргә, ерак җирләргә кайдан китеп урашканнар, кайдан нинди агым булган, шуларны барысын да күз алдына китермичә, әлбәттә безгә бу яңа чорда да, яңа тарихта да яшәп карарга кирәк иде. Менә шушы чорны без үттек һәм менә инде соңгы елларда краевиктар дип атала урыс телендә без халкыбызның тарихын өйрәнеп, шуны халыкка җиткерүчеләр дип атыйбыз. Шуннан да безгә бергә җыелышып, киләчәк турында уйлап, дөньялар талында катлаулы без ышанып 90-нчы елларда бик күп әйберләрне торгызган мәсьәләләр инде бүген тагын кыенлаша бара. Шуңа күрә дә мондый чакта безгә бердәмлек кирәк, безгә үзара шушы тарихыбызны югалтмыйча, бүгенге көндә нинди юнәлештә тагын дәвам итәбез, кайларда безнең байлыгыбыз ята, шуларны бергә тупларга кирәк. Авылларыбыз җитәрлек, Аллага шөкер дип әйтик. Бу авылларыбызның тарихы, күбесенең тарихы билгеле. Аның сәбәпчеләре сез, менә бу залда утырган безнең милләттәшләребез. Кайда гына татар авылы яшәмәсен, аның үткәне бар, аның кешеләре бар, аның бүгенгесе бар, аның киләчәге бар. Без шушы татар авылларын саклау өчен дип бөтен татар конгрессында махсус проект булдырдык. Ул бөтен Россия татар авыллары ассоциациясе, аның оешмасы. Ансы оешма буларак без төрле юнәлешләрдә эшлибез. Әнә бөтен дөнья буенча сибелгән халкыбызның рухи байлыгын туплау буенча алып барабыз. Архив белән бергә, Татарстанның архив идарәсе белән бергә, аның җитәкчесе монда булачак. Сезнең белән менә куелган материаллар, архив материаллары, алар белән бергә мастер-класслар үткәреп, кемнәр әргәмәтле үзенең Казанында гына файдаланган булса, менә хәзер монда килеп, менә сезнең шушы милләттәшләр безгә аралашканнан соң, кемнәр ниндидер уңышларга ирешкән, шулар турында тыңлаганнан соң, әлбәттә, барыбызга да бу юнәлештә тагын да тирәнрәк, тагын да тәпкилерәк эш алып барырга мөмкинлек булачак. Архивларда басылмыйча торып, архивлардан дөрес мәгълүматны алмыйча торып, авылның да тарихын тиешле дәрәҗәдә яктыртып булмый. Әлбәттә, безгә буларның барысын да эшләргә кирәк. Ул гына да түгел, чыннан да милләтебезнең әле өйрәнмәгән катламнары җитәрлек. Без елдан-ел бу мәсьәләләрдә эшләрне киңәйтә барабыз. Әле безнең ачылмаган бер өлкә ул Иран дәүләтендә урнашкан татар
балалары, аның тарихын өйрәнә, аларның тарихын өйрәнә кирәк, алар кайдан килгән, булар әле бүгенге көнгә бөтенләй ачылып беткән серләр түгел. Шулай ук безнең башка илләрдә яшәүче милләттәшләребезнең дә тарихын әле өйрәнәсе бар. Авропа татарлары әле бергә берләшеп, Avrupa Tatarları Alyansı iştirdiler. Алар да шушы Авропа җирләрендә урнашкан милләттәшләрнең тарихын өйрәнү белән шөгыльләргә кирәк дигән фикер белән яшиләр. Гомумән безгә һәр татар авылының тарихын булдырырга кирәк. Ул тарих бит тарих өчен генә түгел. Ул тарих бүгенге яшьләрне, балаларны тәрбияләр өчен шушы үзләренең нәсел җипләрен, нәсәбен birleştirgen bağlar elbette bizim halkımızın için patriotlары bulup, Tatarstanımızın patriotları bulup, gelecekte milletimizge hizmet edecekleri mümkün olacak. Şuna göre bizge bu meseleye kiyerek para kirek, ağulların tarihin yakında bu kitaplarını, bu kitap ulsun içine yazılmayı, bu kitap bugünkü de şu yerlikte yaşayan halkımızın, gençlerin birlikte terbiye içinde kullanma için gerektiği günkü bu başlık. Biz sizle hele yanıdan biz gittiğe bölünen oturuşta çırışıp beyne bizimle siyasıyoruz. Bugün bu площадка, bu meydan sizin yüzünüzde verirler. Kimden indi fikir var, kimden indi kızıklı ideyalar var, kim nerse indi mesele bir şey barısında bir de neytirgen mümkün, uzara bәхәсләшергә mümkün. Şunun için bu meydanını biz şulay bulurdu oyladık da, inде иртәгә җыелышкач, шуларга нәтиҗәләргә салдык. Рәхмәт сезгә.